шыйылдык Теремке янына шабып килгәндә: Теремкәй кем яшы? дип сораган, аңа җавап бирүче булмый. Тышкан Теремкәй эченә керә дә шунда яши башлый. Көннәрдән бер көнне Теремкәй яныннан бака бакылдык үтеп бара икән. Ул туктаган да сораган: Теремкә дә яшь. Мин тышкан, ә син үзең кем буласың? Мин бака, әйтәкер. Бака бакылдык Теремкәй эченә кергән икән. Шул көннән алар Теремкәйдә икәү бергә яши башлаганнар. Бер вакыт Теремкәй яныннан куян йөгереп чабып килгән. Ул да сораган: Теремкә дә кем яшы? Мин тышкан, мин бака, ә син үзең кем буласың? Мин куян, әйтәкер. Куян Теремкәй эченә бер сикерүдә кереп тә киткән. Хәзер инде булар өчәү торалар ди. Төлке дә юлы Теремкәй яныннан узган. Ул да Теремкәй янына туктап, тәрәзәгә шакыган да сораган: Теремкәй дә кем яшы? Мин тышкан, мин бака, мин куян, ә син үзең кем буласың? Мин сәлкә, әйтәкер. Төлке дә Теремкәйгә кереп урнашкан. Алар инде дүртәүләп бергә яши башлаганнар. Көтмәгәндә Теремкәй янына лап атлап Аю килеп чыга. Ул Теремкәй Теремкәй камар бар. Мин тышкан, мин бака, мин куян, мин сәлкә, ә син үзең кем буласың? Мин Аю. Әйтәкер. Аю Теремкәйнең түбәсенә үрмәле менеп җитүе була. Шул вакытта Теремкәй шатыр-шотыр килеп сытыла башлый. Бер якка авыша, бөтенләй таралып китә. Тышкан, бака, куян, төлке өйдән көчкә чыгып өлгерәләр. Нишләмәк кирәк? Алар шундук бергәләшеп бүрәнә ташырга